Ай, Хәдичә, исәнме, җаным, килдеңме? Әле суынып өлгермәгәннәрдер менә. Авыз итегез әле, я. Эй, Хәдичә, нигә инде, җаным? Соң, мин бит ач түгел бит инде, Хәдичә, нишлисең инде? Ай, Алла, эй, Хәдичә. Рәхмәт яусын, Хәдичә. Рәхмәт. Әбәттә чәй эчәрбез. Барыбыз бергә җыелгач. Менә монда торып торсын әле. Әт шулай. Шәү. Әү. Сиңа чәчне кыяктан ачсаң килешергә тиеш. Әле ач әле кыяктан. Ярар инде, Ач. Рәхмәтулла, хөрмәтле. Ник әйткәнне тыңла инде. Ач әле, ач, кыяктан ач. А, менә шулай. Менә, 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 кая әле, кая, кая әле. Ерактанрак карыйк әле. Ерактан әйбәт күренә бит ул. Менә, менә малай. О! Бу ягын күпертеп җибәр, күпертеп җибәр. Ярар инде, рәхмәт. Күпертеп җибәр диләр сиңа. Менә шулай. Менә, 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 менә. Чәчне күпертеп җибәрсәң, тагы да чибәрләнеп китәсең. Синең йөзең, Хәдичә җаным, тулган айга ошаган. Менә чәчне күпертеп җибәргәч, тагын да чибәрләнәсең. Ай, рәхмәт. Син дә чын татар кызларына чибәр. Алла! О, шушы трамвайларның тәгәрәп җан биргәннәрен генә күрсәм ие. Ә менә троллейбусларны үләт себереп китсен ие, маршруткалары мәтәлеп үлсен ие. Соңга калмадың ич, Фаягөл. Калмаса, үләрдәй булып чаптым, менә үпкәм бугазыма килде. Эй, җаным Фаягөл, сиңа чабу хәзер файдалы. Не? Чөнки соңгы вакытларда әз генә билең калыная төште. Ә, Ә кызлар биле 60 кына сантиметр булырга тиеш. кызлар биле бит ул. Ә синең кызлардан кай җирең ким? Ә? Менә Алла. Атлап йөрүләренә карап торгач, яшь вакытлар искә төшә. Ай, ай, ай. Әнә шул сезгә карап ашыгам мин. Ничә килсәм генә таң тишегеннән шушында сез чөкрәеп утырасыз. Ә сезгә карап мин чабам. Эй, җаным, яшьрәк булсам, мин синең арттан чабар идем дә. Алданрак тугарга ашыкканмын шул. Ай, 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 эй, кара. Яңа туфли алган бит бу. Кара әле. Менә шул яңа туфли бит инде аягымны кырып авырттырып бетерде. Ну, малай, аяклар сине, Фаягөл малай. Ну, аяклар. Ай, ай, кая, кая, кая. О, ой! Токарный станокта кырып эшләгән шикелле түгәрәк матурлар шундый малай. Күз тидереп бетерәсең бит инде. Тими, тукта, тукта, тими. Тик төкерәм күз Менә, тиярсең. менә. Менә шул җиренә төкерәм, шифасы тимәсен. Хоп, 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 хоп. Аягыңның аякларына күз тимәсен. О, Менә шул. Ай, без бит Ай, два. Кара, без бит сезнең белән исәнләшмәдек тә, Рәхмәтулла абый, исәнмесез? Аллага Сәлам, шөкер. Фаягөл, үзең исәнме? Исәнмесез. Ау. О, Безнең яраткан кызыбыз Рузалия дә килеп җитте. Тик менә ишеген ябып йөри белми. Кайчан ишеген ябарга өйрәнер икән? Менә шулай. Эх, кулымдагы йөзегемнең исеме Рузалия. Шул Рузалияне күргәч, йөрәгем сикерия. Юк. Кил монда. Моңар ишетмәсен. Мәхәббәт өлкәсендә уңышлар ничек? Окей. Ай, сөртмә, сөртмә, сөртмә. Бер атна юмыйм мин аны хәзер. Эх, 19 яшьлек чагым булса, малай. Ай Алла, нишләр идегез инде, Рәхмәтулла абый? Нишләр идем, нишләр идем. Менә шушы Рузалияне үземә каратыр идем. Мин болай да сезгә генә карап торам бит инде. Рәхмәтулла бабай. Тор әле. Бу ни эшең бу? Бабай димә, безне картайтасың. Соң бабай ич инде. Тор әле. Җегет, Бабай. Бабай. исәнмесез? Здрасте. Ай, привязался бер алкаш трамвайга, зараза. Һич сутырап бара еще тыгылган сволочь. а. Бәхетең шуннан булгач. Ой, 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 ой. Алга гына куй, алга. Менә. Привет, жених. Ичмаса бер арак исе килмәгән егетне кочаклыйм Син әйтсәң дөрес, җаным, син әйтсәң дөрес. Ты всегда истину глаголишь. Ну, как спали, Нина Васильевна? Бик яхшы. Алай микән. А вы Шекспира читали, Нина Васильевна? Какого еще Шекспира? Как какого? Был такой англичанин. Он писал гениальные трагедии. Например, Отелло. Но? Так вот, Отелло говорит своей возлюбленной: молилась ли ты на ночь Дездемона? Ну и что? Задушил Отелло Дездемона. Господи, а при чем тут я-то? Притом, Ниночка, улыбаться надо, җаным, улыбаться. Улыбка делает женщину прекрасной. Ой, вот и улыбайтесь. А почему это вы со мной по-русски сөйләшәсез? Мин бит татарча өйрәнәм. Вот, например, мин сине яратам, приходи к воротам. Киләм, җаным, киләм, киләм. Капиталистик хезмәт алдынгыларына ялкынлы кайнар сәлам. Привет, привет. Ә инде безнең егеткә Рәхмәтулла Хөрмәт. Рәхмәтигә инде җай кисәгем аерым сәлам. Булды, булды. Шуннан гына, шуннан гына булды, алдым сәлам. Килмә, килмә. Тайрам, нарарирам, нарарам. Кызлар, пеләш башны үбү рәхәт. Бик. Авызга чәч керми. Карагыз әле моның утырып торуына. Тор! Кочакла! Утыр! Эшлә! Есть Булмады, эшләргә. булмады. Әгәр дә менә Зөһрә Таһирны шулай итеп кочаклаган булса, мәхәббәт турындагы гениаль әсәр язылмый калган була Тик иде. кенә тор. Тик кенә тор, Таһирның пеләше булмаган, шул җиткән. Яшь булган. Азынуы бар. Алай димә. Гөлчирәкәй. Пеләш башлы ирләр хәзер бик файдалылар. Ай. Чөнки парикмахерскийларда бәяләр көннән-көн арта бара. Ярар булды, җәмәгать. Эшләргә вакыт. Тет! Ишетмим, кем чираты бүген? Розалия. Синең чират бугай. Юк, мин бит кичә киләдем. Бүген Нина Васильевна чираты. Ах, шулаймыни? Ниночка, җаным, начинай! Ой, не умею я мурлыкать, белмим. Башка кемнәрне белә идең, әйдә башла, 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 башла. Сегодня нету настроения. Настроение җырлаганда килә, башла, башла, башла. Ой, вы прям как надзиратель, ей-богу. Не надзиратель, а петух в курятнике. Эй, карт әтәч! Үзегезне белегез. Үзегез дә чебешләр түгел инде. Әмин. Син чебеш, чебеш. Ниночка, жду, көтәм. Ой. Летят утки, летят утки, Молодец. и два гуся. Ой, кого люблю, кого люблю, не дождуся. Фу! Фу! Чё там? Һаман штабын эшләми. Фу! Эй, Кая карый икән менә президент. Ой, димә. куда смотрит правительство? Дәүләт советы ник дәшми диген, ә? Әй, әй, тик кенә утырыгыз әле. Миңа иске машина китереп бирдегез дә. Әйе. Прям. Рәхмәт. О, Кара машинаны. Ай Алла. Синеке генә кәҗәләнә инде. Ах, кызлар, әйдәгез. Давай, давай. Кофе эчик. Чәй эчик, кофе Кара әле, эчик. аның компьютеры да үзенә ошаган, менә гел киреләнеп тора, әйбәт. Дәшмә. Эй, эй, эй. Булды. Әйдә, әйдә. Матур гына сөйләшегез. Әйдә, чәй эч. Матур гына сөйләшегез. Тихо, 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 тихо. Рузалия будет по телефону говорить с женихом. Ой, көнләшәсез дә. Очень, Ой, очень, көнләшәсез дә. Давай чай попьем. Давай, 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 давай. Давай. Ага, мне тоже хорошо. Девчонки, девчонки, Эссе, эссе. Ля-ля. Төшерә. Эй, Әу, Гөлсирә, әу. компьютер эшли бит. Жюри ваталланы, жюри. Син үзең кәҗәләнәсең бугай, компьютерың түгел. Рәхмәт, китләр, карыйк әле, карыйк Әле, Карыйк әле. Карыйк әле. бас әле. Я, Карагыз әле, кызлар. Чыннан да карагыз әле, эшли бит, ә? Нишләтергә бу Ишан хәзрәтне, ә? Ишан хәзрәт, бар утыр. Син бит безнең бар, килмә, килмә инде монда правильно. Бар, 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 бар. Хәерле иртә. Иртә түгел инде, Нурзида Мөбарәковна. Иртә бит ул эшкә килгәнче генә була. Ой, ай, котлы булсын яңа кофтагыз. Менә. Шундый килешә. Карагыз әле, кызлар, карагыз әле. Да. Котлы булсын. Мин монда күлмәк котлатырга кермәдем. Иртәгә бит җәмәгать беләсезме? Отчет әзер булырга тиеш. Шеф ашыктыра, акыллым, син һәрвакыт өлгер буласың. Башта акчасын вакытында түләсен. Ой, сиңа нәрсәгә акча инде? Ирең бит Мерседеста йөртсен инде сине. Туктыйсызмы, юкмы? Авыз чайкама минем ирем белән. Туктыйсызмы, юкмы? Карале син алар. Телегезне кисәм. Бәхет акчадамыни? Бәхет ул менә баш бухгалтерыбыз Нурзида Мөбарәковнаның исәнлегендә, шулай бит, Нурзида? Ярый инде, ярый, ярый, әйдәгез минем артымда сөйлисез аннан. Нишләп басып торасыз, Нурзида Мөбарәковна? Ничек инде кылны кырыкка ярыр вакытта Юк, минем юк, утыруда юк, утырырга менә- вакыт юк. Менә карап чыгыгыз. Без эшлибез, сез- Акылым, син зинһар хата җибәрәсең. Безнең эшләгәнне карап утырыгыз инде. Ай, Ял Алла. итегез инде, Юк, юк, арыгансыздыр. булды, булды, булды. Менә, менә монда килеп утырыгыз, Нурзида Мөбарәковна. Зинһар. Менә, Карап рәхмәт. чыгыгыз, менә төгәл иттереп. Утырыгыз. Ах, Алла. Әз генә карап утырыгыз инде безнең эшләгәнне. Ах, Алла, сезгә карап утырсам бит эш эшләрме? Утырыгыз, утырыгыз. Әй, утырыгыз, утырыгыз. Бу кыз кая? Менә бу кыз. Она решает любовные проблемы. А, туалетта сөйгән егете белән сөйләшә, ә кесә телефоныннан кесә. Ах, рәхмәтулла, хөрмәтулла. Ничек инде сез? Менә керде. Менә, менә. Монда. Исәнмесез, Нурзида Мөбарәковна. Исәнмесез, дип әйтәләр. Исәнмесез. Бухгалтерия ул, акыллым, утырып эшли торган эш. Шулай, шулай. Шулай. Туалетка да барган. Да. Утыр, эшлә. Ой, бухгалтерия утырып эшли торган эш. Ә менә мин утырмыйм, басып торам. Ай, карале, эй, рәхмәт, эй. Сөйлә әле бер анекдот, ә. Әйдә, Рәхмәтулла абый, ә. А то һич уянып булмый. Әйдә әле. Әйдә, сөйлә әле. Яңадан кермәсен. Керми. Ә, карыйм, юк. Әйдә әле, Рәхмәтулла, Рәхмәтулла. Китте, китте. Уят әле, уят әле, ә. Уят әле, Рәхмәтулла. Астым, астым. Сөйлә бер. Ярар. Әйдә. Тыңлагыз. Алайса сөйлим. Менә ярар бөтенләй бергә тимә инде, ә? Карале син аны. Тыңла. Менә кызлар су буенда менә минем кебек бер карт үгез ята икән. Моның янына бер яшь үгез чабып килгән ди. Әйе. Абый, әйдә анда. Нигә көтүгә яңа таналар китерделәр ди икән. Карт үгез моңа кит әле моннан эш пошырып йөрмә әле ди икән. Ай, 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 ай. Шуннан яшь үгез бераздан яңадан чабып килеп җиткән ди. Абый әйдә инде. Эх, ул таналарның матурлыкларын, менә сылулыкларын, чибәрлекләрен күрсәң, сокланып туя алмассың ди икән. Шуннан соң карт үгез тегеңә, мин әйттем бит инде сиңа, эш пошырып йөрмә дип. Әгәр дә ул таналарның су эчәселәре килсә, үзләре менә минем янга килерләр дип әйткән ди. Менә шулай иттереп менә. Менә нәрсә сөйли. А, кызлар ишан. Нәрсә сөйләгән. Тукта, тукта, син, син таналар көтеп утырасыңмыни әле, Рәхмәтулла, ә? Кызлар, килегез әле монда, килегез әле, әйдәгез әле, алып барыйк әле, килегез әле. Утыр әле. Кызлар, килегез, кил, Хәдичә, Нишлибез? Бу таналар көтеп утыра икән. Менә синең алда нинди таналар. Это телки, что ли? Телки, телки. Я ничек таналар, а? Кто телка, кто корова. Айба. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, ничек, ничек таналар? Айба. Кызлар, нишләтәбез бу карт үгезне? Сейчас разденем и стриптиз А пожалуйста, пожалуйста, давай, пожалуйста. Кызлар, кызлар, беләсезме нишләтәбез без аны? Хәзер без аның башына бармак белән төрле-төрле сүзләр язабыз. Әгәр дә белсә, әйбәт, ә белмәсә, нишләтәбез, кызлар, нишләтик? Ну, нәрсә эшләтәсең инде? Пешәбез. Аяк! Кирәкми, не надо, кирәкми, калсын инде үзенә. Нәрсә эшлибез, кем белә? Бар, бар, бар әле, бар, син әле танагына белән сыер булгач килерсең, бар. Көнләшәләр. Көнләшәм, көнләшәм. Үзем язам. Менә кара, Рәхмәтулла абый. Белмәсәң, нәрсә дип яздым? Белми дип уйлый инде. Нәрсә дип яздым? Беләм бит. Ну, әйт инде белсәң, әйт. Беләм бит. Яратам дип яздым. Белгән. Ә мин язам. Бар әле, бар әле, сыерлар су эчкәндә бозаулар. Ну, көнләшәсең. Так. О, бу хат булды инде бу. Ну-ка. На, на, на. Белдем бит ян. Я вас люблю дип язды. Ай, шул яздыңмы? Тукта, инглизчә язам инде. Алыгыз әле моны. Давай, пиши. Әйдә карап торабыз, нәрсә язасың? Китегез әле. Да ладно, ладно. Не похваляй. Яз инде, яз, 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 Ходай өчен. Алла каприз. Алла. Каты басма. Алла ноктасын. Я әйтегез, нәрсә дип яздым инде бит? Ноктасын бик каты куйды бу. Я нәрсә дип яздым? А? Сенекен уйлап та тормыйм мин. Ничек? Яратам дип яздым инде. Башка сүз белмисең. Эләкте, кызлар. Яратмыйм дип яздым. Эй, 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 тукта, тукта. Алдашма. Нигә син мине яраткан көенә яратмыйм дип язасың, а? Точно. Әйдә әле, бар инде, бар инде. Эй, кызлар. Бар әле, суны буйлап сөйләш әле, бар әле. Алла, кулларыгыз, кызлар, а? Шундый йомшак. Карагыз әле, эй, эй, эй. Минем Минем пеләшкә, минем пеләшкә чәчүсе. Чәчү, чәчүсе чыкмады. Эй, эй. Карагыз әле, минем пеләшкә чәч үсмәгән. Сез, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, соң бит ишегегез яныннан тыныч кына узып китә алмыйм берничек тә. Гафу итегез, Нурзида Мөбарәковна, гафу. Мин гаеп. Ай, мин гаеп. Мин гаепле кешене эзләп йөрмим, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Соң болай да ярамый бит инде. Әйтеп чыгып киттем. Дөрес. Өлгерергә тиеш безнең отчет, шеф ашыктыра. Мин гаепле, Нурзида Мөбарәк. Алла. Мин гаеп. Әйтәсең, мин гаепле кешене. Мин гаеп. Эшегез әзер булсын. Сезнең аркада көлеп утырасың. Син нәрсә? Мин гаепле дип утырасың, маңкамала шикелле. Шул башыңа, ә? Шул хатынга. Җаным, начальствога каршы сүз әйтмиләр, белдеңме? Ә менә мин әйтәм. Чөнки минем арттан терәп торучы кеше бар. Кем? Әйтмим, белегез. Кем инде, кем, кем? Әйтмим. Рәхмәти. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, мине эштән кусалар, бер гөл ширәсен генә ашатырлык мөмкинлеге булыр әле. Вай, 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 вай. Аның үз хатыны бардыр. Булсасын. Хатыны бит монда түгел. Шулай бит, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, ә? А, кстати, Рахматулла Хурматуллович, а как зовут вашу жену, а? Вы что-то никогда о ней вот не говорите. А? Че? Нәрсә? Ой, да ладно, господи, Әй, просто так Микә. спросила. Ладно, ладно. Әйтми икән димәк кирәкме тик кенә утыр. Да ладно, господи. Ярар, булды, кызлар. Да ладно. Шаярыштык. Эшләргә вакыт. Давай, давай, давай. Ишетмим, кем чираты? Аягөл, синең чират. Син кайда идең, кайларда йөрдең? Ничек мине сине күрмәдем икән? Син торган йортны, синең урамны ничек кенә мин белмәдем икән? Белмәдем икән. Ey canım, alma turим, alma турим, алманың түгәрәген. Хәзер дилләр уйлый икән, мәхәббәт күбәләген. Ай, һилә, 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 алты кызга бер кияү. Кая гел сиңа? Әйе. Алма турим, алма турим, алмаларның кызылын. Сине сөйгәч кенә белдем, бу дөньяның Бозыгы. кызыгын. Әйбәт, молодец. Емешкә сиңа. Ай, һиллә, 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 алты кызга бер кияү. Емешкә сиңа. Давай. Алма турим, алма турим, алмаларның яшелен. Мине сөйми дип уйлама, сөюләрем яшерен. Ай, һилеләү, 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 алты кызга бер кияү. Нәрсә кирәк? Чәй китерин дә. Ә, чәйме хәзер? Ә хәзер үзем үзем. Юк, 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 юк. Юк, утыр. Утыр, утыр, утыр. Үзем. Хәдичә. Ирләр изелсен. Матриархат заманы. Утыр. Ана. Ай, рәхмәтулла абый, рәхмәт. Ай, Бар иде алар. минем кружка. Минем кружка. Варенье, варенье. Нишләп? Ана, варенье. Аш, аш. Ашылмый менә, җаным. Варенье капкач ашылмый. Кара, кара. Ай, ай, яй мала. Кара күрдеңме? Ә? Ничәләр? Ай, Булдымы? Варенье салыйм әле. Булдымы? Бөтен әйбер дә бар. Алла. Ә шикәр? А шикәр? Шикәр дә юк, рәхмәтулла, мин шикәр яратам бит инде. Ой, Алла. А, шикәр, бу җаным. Моны. Моны шикәр. Кесәсендә прәмәсе. Ай, минем кашык. Булды, О, булды. бау Ложка. Җылы шикәр. Ой, Алла. Ашагыз җылы шикәр, аша. О, моны. Ай, ай, ай. Җаным, менә сиңа ложка. О, да моя. О, бау, моның белән бер генә кабабы бар инде, кит әле. Марҗа кашык. Я знаю. Ай, булдымы? Булды. Давай варенье. Кадерле Да, вот так. бикәкәйләрем, Әу. җаннарыгыз тагын ниләр тели? Әйтегез. Ә, миңа икра. Үч йөрәге, икра, осетрина. Осетрина булды. Так, аягы. Һәм сиңа. А сиңа кемгә тап? Миңамы? Ай. Ә, миңа, миңа белмим инде. Хәй әйтәм. Киптерелгән фил борыны. Нәрсә, нәрсә борыны? Фил борын. Ой, уйлагыз әле, табыгыз. Фил, фил колагы. Борыны, фил борыны киптерелгән. Әр табабыз. Чтобы киптерелгән. А мне, пожалуйста, это ананас. Ага. Ананас. Нина Васильевнага ананас. Для сжигания жира. Хәдичә, сиңа җаным нәрсә? Миңа бер нәрсә дә Эй, кирәк. телеңне битем, шуннан сорап торган Әйт, буласың инде. әйт. Ә миңа шоколад. Миңа шул җитә. Шоколадны дуслар. Алайса җаным. Ну, торкылык булса да ярый чикләвек белән. Башкаларын табырга тырышырбыз. Рузалиягә шоколад хәзер үк. Ай, я, менә бит Ай, мана. рәхмәт. Ай, беләсең. Яшьләрне как уважают. а? Ана, эй, Рәхмәт, җаным. рәхмәтулла. Рузалиянең җаным, аның шоколад ашый торган чагы шул. Алла, Алла файдалана. Ана булды. Нәрсә? Ә? Ай, Хөрмәтулла, рәхмәтулла. Рәхмәтулла, Хөрмәтулла. Рәхмәтулла, Хөрмәтулла. Шундый тәмле булган иде. Шундый безне хөрмәт итте. Эй, шул. Моның өчен нишләтергә сине? Дәрәҗәсен күтәрәбез. Да, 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 Рәхмәт да, да. Дәрәҗәсен күтәрмичә булмый, кызлар. Килмә, шуннан торып кына күтәрегез. Килмә. Килмә. Рәхмәтулла, Хөрмәтулла. Без сине хәзер Дәрәҗәңне күтәрәбез. Беләсеңме, без синнән хәзер кем эшлибез инде? Кемне эшлибез? Розалия, музыка! Давай, давай, музыка. Без аны хәзер Солтан эшлибез. Ай, җәмгыяләребез! Иди сюда. Шарык биюен биегәндә кендек күренергә тиеш кая сезнең. Шулаймыни? Күрәсең килсә, Бауман урамына Әйе, анда бик күп. Минем бабай әйтә бигә пилмән ясап, пилмәнең кызлар кендеге кебек матур булсын ди. Менә, менә, менә. Бабайлармы? Бабайлар, бөтенесе бозылалар. Башладыкмы, Гөлчирә? Әйдә. Әйдә, Әйдәгез, әйдә, кызлар, әйдә. Хоп, хоп, китмә. Рузалия! Музыка куя, Рузалия! Музыка куя! Алмагыз! Хоп! Хоппа! Хоп! Хоп! Нәрсә булды? Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Безнең әбәт вакытта Нурзидә Мөбарәковна без чәй эчәбез. Бер дә чәй эчкәнгә ошамаган. Чәй? Обед булса, бу бит ресторан түгел, сез әллә нәрсәләр кыланасыз монда. Ашханәгә акча җитмәгәч, ресторан эшләргә мәҗбүр булдык инде. Алла мескеннәр. Сез үз өстегезгә бик күпне аласыз. Гөлчирә Нәҗиповна. Безнең татарлар андыйларны Өстегезгә дим бик күпне аласыз. Күп алам икән, димәк, күтәрә алам. Ә менә сез Ярый, бик оста әйттең. Сез күтәргән йөкне һәм сезнең үзегезне бер юлы мин күтәрә алмасам. Андыйларны безнең татарлар сиркәсез су күтәрми диләр. Гөлчирә! Салланма! Юк, юк, рәхмәт. Гафу, гафу. Гафу, гафу, рәхмәт. Нишли инде бу, ә? Кара әле, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, син нәрсә инде? Инде. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Минем янга кереп чыгыгыз әле. Аңлаштыкмы? Ой, Бөек солтан, чалмаңны сал. Ай, не могу, үттерә. Тавышламагыз. Хуш, сау бул. Рәхмәтулла абый, үзеңне генә чакырдым, караны чамалап. Очрашканга кадәр. Кызлар, эләгә бит хәзер Рәхмәтулла абыйга. Ой, ну что, он виноват, что ли? У нас обеденный перерыв. Йөри шунда кеше ашаганны иснәнеп. Ой, син тоже, Гуля. Нәрсә мин тоже? Ну, все время пререкаешься, Нурзада Мубаряковна, блин. Да. Эй, ачуымны китереп утырма әле марҗа башың белән. Ты чё? Все маржа, маржа. А үзең кем? Әйдәсең, бисмилла, бисмилла. А сама вешаешься на шею мужчин, между прочим. Ә кемнең муенына асылынганым бар инде минем? А что тебе, Рахматулла Ахмадуллович, не мужчина, что ли? Көнләшәсең, ә, подружка? Очень надо. Бәлки мин аны менә ярата торганмындыр, ә? Шулай да арттырып җибәрәсең инде. Яратканыңны бөтен кешегә дә сиздерергә димәгән. Тик кенә утыр. Синеке кебек өемдә мужигым юк бит минем. Ал кирәк булса, бирәм. Төкерәм мин синең өч тиенлек үләтеңә. Кызлар, җитте инде сезгә. Ә син янда тик кенә утыр. Ә мин сезне Рәхмәтулла абыйга әйтәм. Нәрсә дип? Алар сез булганда гына әйбәт, сез чыгып киткәч ызгышалар дип әйтәм. Кем? Кем ызгыша? Әйе. Менә бит әллә нинди сүзләр әйтеп ташладыгыз. Слушай, сиди, а говори по своему телефону, а не вмешивайся. Тоже мне. Әгәр кызлар, Рәхмәтулла Хөрмәтулловичка менә шул кадәр генә сүз әйтсен, име? Менә билләһ дип әйтәм, бәреп үтерәм мин ул хатынны. Әйдә, әй, Ленчика, давай, күтәр. Чайник. Розалия, ал. Талашмагыз гына дип әйтәм. Әйдә, әйдә, талашмыйбыз. Надо же. Безнең сөйләшү шулай. О, Рахматулла Ахмадуллович. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, ат! Ну что там, как? Бетте. Кем кайтып килә? Бетте, кызлар. Нәрсә, әй, Что бетте? Бетте. Нәрсә бетте? Нәрсә бетте? Бетте, кызлар, мин китәм. Куда? Кая? Кая? На пенсию отправляют, Ниночка. Как? Вам же 60 юк? Досрочно отправляют, Ниночка. Син дә Рахматулла абый чынлап сөйлисеңме шаяртасың? Ой, чынлап, моя Гөлҗан, чынлап. Туктале, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Син нәрсә? Ә, туктале, туктале, туктале. Чынлап әйтәсеңме? Син Чынлап түгел инде шаярады. Может быть. Туктагыз әле, кызлар. Туктагыз әле, чынлап та. Ул хатынның ни эше бар монда, ә? Әйе шул. Шефка керәбез. Әйдәгез, әйдәгез. Кердек, кердек, кердек. Нурзия Мөбарәкне алып керде. Соң инде хәзер, соң. Нәрсә соң? Эх, балалар. Рәнҗемәгез инде миңа төрле вакытларым булгандыр. Нәрсә сөйләү кызлар чынлап әйтә, что ли? Миннән соң да шулай матур итеп, тату итеп эшләгез, яшәгез. Мин хәзер бүген сезгә әйтәсе сүзләремне әйтеп китим инде, балалар. Рузалия, бәбкә, кил синнән башлыйм, кызым, кил. Әйе, Рәхмәтулла абый. Рузалия, балам. Бәхетле бул, кызым, яме? Ярый, Рәхмәтулла абый. Ярый, бар, бар, балам, бар. Ая бер. Кил, җаным, сиңа да сүзем бар. Рахматулла абый, Юк ла инде, шаяртадыр, җүри куркыткан гынадыр. Шул, шаяртмый. Юк ла инде, җибәрми инде. Борчылмагыз. Ярар, ярар, Рәхмәтулла. Бәхетле бул, җаным. Нишлисең, ярар булырмы? Тукта, җибәр әле, кара әле. Нишлисең? Кара. Кара әле моны. Әстәгъфирулла, кара әле. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, ну что это такое, а? Хитрит бу. Ниночка, Что случилось-то? җаным, Чё? будь счастлива! Әллә башына бәреп чыгардың. Башыңа нәрсә белә бәрде? Гөлсирә, бәбкәм, син дә кил. Бар, сине дә кочаклап. Сиңа да сүзем бар, бәбкәм. Кил. Ай, дивана. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Борчылмагыз. Борчылмагыз, җанкисәгем, без бар чакта. Бәхетле бул, бәбкәм, яме. Борчылмагыз, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, борчылмагыз. Гөлсирә! Җаным, син дә мине бер генә тапкыр үп инде, соңгы тапкыр бит. Соңгы тапкыр бит инде була. Үп инде бер генә. Рәхмәтулла. Кара әле, кызлар, кызлар, Ә? Ох, артист, бит ышанды. Ох, Җитте сезгә, нишлисез, а? Кара син боларны! Булды! Кара тыңла мине! Бүгеннән соң шаярулар тәмам! Вакытында эшкә киләсез, вакытында эшлисез, вакытында тыныч кына чәйләрегезне эчәсез дә, вакыты җиткәч кайтып китәсез. Кайтып китәбез. Мурзилә Мөбарәковна мине бу бүлмәнең старостасы итеп билгеләде. Кызлар, мин бит шаярмыйм. Манымдан урыннарыгызга. Киттек. Рима! Кемгә әйтәләр? Утырышыгыз. Утырышыгыз. Эшләгез. Так. Ишетмим, кем чираты? А, минем чиратмыни? Минем чиратмыни? Бас! Оба. Кызым, әпипә, син басмасаң, мин басам. Бас, кызым, әпипә, син басмасаң, мин басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Исәнмесез, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Хәдичә, менә һәрвакыт эшкә беренче килә. Ай, молодец та инде Хәдичә. Кара син аны. Ай, молодец. Ай, рәхмәт төшкере. Рәхмәтулла Әү, Хөрмәтуллович. җаным, әү, әү. Әү. Әле менә юлдан суынып өлгермәгәннәрдер әле. Эй, Хәдичә. Вак бәлешләр. Нигә инде җаным соң? Ай, Алла, эй, Алла. Ой, Алла, кайнар бит бу, Хәдичә. Кара син аны, кара җаным. Бу кадәр ерак арадан ничек шулай кайнар килеш китереп җиткерәсең син аларны? Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Ә? Беләсезме? Мин аларны кайнар килештереп куям да, алар суынырга өлгермиләр. Эй, эт малай. Ну, Баш та бар икән үзеңдә. Кара әле син, ә? Кара әле, Хәдичә. Бик күпкә китте бит инде бу. Юк инде, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Сез бит бик тәмле итеп ашый беләсез. Әйе. Синең белән бер утырып сөйләшәсе бар әле, Хәдичә. Нәрсә турында, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович? Әйтмә инде шул Хөрмәтулловичны, ә? Абый гына диген инде, кара син. Ияләшкән бит. Нәрсә турында сөйләшергә җыенасыз, Рәхмәтулла абый? Менә, менә, менә шулай. Синең белән сөйләшәсе сүзләр бар, Хәдичә, бар. Эй, әйтерсез лә. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, сез кичә кул яулыгыгызны төшереп калдыргансыз. Менә юга чистарды, менә алыгыз. Минеке шул. Ие. Эй, кирәк. Әллә исле майда сөрттең инде. Ие. Ай, җаным. Эй, җаным, кулыңнан куан. Ай, рәхмәт төшкере. Ай, рәхмәт төшкере. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Әгәр сез ачуланмасагыз, мин сезгә бер сүз әйтер идем. Әйт, җаным, әйт. Әйт. Нигә сез менә үзегезне алардан көлдерәсез, мыскыл иттерәсез? Алар бит сезгә бала-чагага караган кебек кенә карыйлар. Шаярып түгел, ә мыскыл итеп. Хәдичә. Борчылма, Хәдичә. Нишләп алар мине мыскыл итмиләр? Алар бит минем белән шулай шаяралар гына. Юк инде, нишләп шаярсыннар? Шаяру алай булмый бит ул. Ау, менә, менә чәчне бүген дөрес ачкансың. Менә сиңа шулай килешә, һәрвакыт шулай йөр. Рәхмәт, рәхмәт. Карап килик әле, ниндирәк кош икән. Киттемени? Ого! Ого. Әйбәт егет мусың? Ого-го! Ого-го булгач шәптер инде. Ярый. Ай, Алла, менә тагын ишек ачып калдыргансың. Кара әле. Рузалия, балам. Син инде эшкә килгәч, безнең белән исәнләшергә онытма инде, җаным. Әллә оныттымы, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович? Ого-го-го-го-го-го-го. Гафу итегез инде мине, гафу итегез. Исәнмесез, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Менә шулай. Менә шулай. Исәнмесез, Хәдичә апа. Исәнмесез, исәнмесез. Менә шулай. Менә молодец. Здрасте. Успокойся. Успокойся, Ниночка, успокойся. Я спокойна, спокойна я. Все будет хорошо. Успокойся, Ниночка. Молодец. Успокойся, успокойся. Успокойся. Исәнмесез. Рәхмәтулла абый, бүген мине көйләтмәгез, кәефем юк. Кәеф булган чакта гына җырламыйлар бит. Кәефле чакта исерек тә җырлый ул. Син нәрсә? Мин сезгә чынлап әйтәм, Рәхмәтулла абый, минем чыннан да кәефем юк. Ярар. Синең өчен үзем җырларым. Соң куек соң менә шушында бер центр. Торсын көйләп. Менә шул центрлар күбәйгәнгә кешеләрнең кәефе юк. Кая барасың? Нәрсә булды? Сиңа нәрсә? Бер нәрсә булмады. Кит әле моннан, бар. Утыр әле урыныңа. Утыр әле хәзер, утыр. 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 Тынычлан. Тынычлан. Булды, булды, булды. Утыр, тынычлан. Барысы да әйбәт булыр. Кара син боларны, а? Бүген минем өчен көн бетте, җәмәгать. Өйдән килеп чыктым, каршымнан кара мәче йөгереп узды. Монда Нурсидә Мөбарәковна басып тора каршымда. Ай! Кайгыңны Гаебең шул гынамы? Ой! Аның каравы монда сине мин көтеп торам, Кит. сервисны. Кит әле, кит әле. Сине дә күрәсем килми, бар әле. Ой, исәнме? Нихәл? Нихәл дим? Эй, сезгә ни булды бүген? Берегез дә дәшмисез? Исәнмесез, Гөлчирә апа. Ой, исәнме, исәнме. Ярый да бер Рузалиям бар әле исәнләшергә. Сез зря Рәхмәтулла абыйга алай дип әйттегез. Ә нәрсә дидем мин аңа? Күрәсем килми дидегез. Берәүнең адвокаты барлыкка килгән кызлар күрәсезме? Нәрсә? Ой. Ой. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, килегез. Килегез инде. Килегез! Кил. Кил инде, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Ой, ай, ой, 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 ой. Булдымы? Кайчан сез Рәхмәтулла абыйны кочаклыйсыз, миңа бик ошый инде. Ярый, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Барыгыз, эшләгез. А? Өзелеп җырлар идем, өзелеп җырлый торган җыр булса, яшьлегем дип йөгереп кайтыр идем. Йөгереп кайта торганына җыл булса. Эх, кызлар! 10 яшемдә вакытта мин үзебезнең райком секретарының 9 яшьлек кызына үлеп гашыйк булган идем. Аларның чия бакчалары бар иде. Без шунда чия агачлары арасына кереп аның белән үбешә идек. Ә бер көнне безнең үбешкәнне әнисе күреп калган. Да, Алла, икенче көнне мәхәббәтемнең әтисе кычыткан белән шундый сыйлады. Гомерлек сабак алдым. 10 яшемдә райком секретарының 9 яшьлек кызы белән үбешергә ярамый икән бит чия агачлары арасында. Эй, эй, ул чакта ук бозык булгансың икән, ә? Әйе шул. Ә, Гөлсирә җаным, хатын-кызлар ни өчендер һәрвакыт азгын ирләргә кызыгалар. Әйе, әйе. Неправда, кызыкмыйлар, алданалар. Бабники, они умеют находить путь к женскому сердцу. Нинче, булды, булды, җитте. Я, булдымы? Беттеме? Ярар, ярар. Ә, Рәхмәти, син бит сөйләмәдең бит әле, ә? Кичә баш бухгалтер кабинетында нәрсә эшләдегез Нурзидә Мубараковна белән? Яле, сөйләп җибәр әле, яле, яле, яле. Кызлар сорыйбыз, име? Сорыйбыз, әйе, сорыйбыз. Я. Нурзидә Мубараковна! Әй, икәүдән икәү калып. Малай, Нәрсә булды? анда, манда булды хәлләр. Әйдә, әйдә, әйдә. Без анда Нурзидә Мубараковна белән Ә, мәхәббәт аңлаштык. Мин аңа багышлап язган шигыремне укыдым. Шигырь? А? Әллә сез шагыйрь дәме, Рәхмәтулла абый? Тик кенә тор. Рәхмәтулла Хөрмәтулловичның белмәгән, эшләмәгән нәрсәсе юк. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, без сорыйбыз, безгә дә укып күрсәтмәссеңме? Юк, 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 укып юк. күрсәтегез инде, Юк, ул Рәхмәтулла бит Нурзидә Мубараковнага багышланган. Соң булса, соң безнең дә ишетәсебез килә, кызлар, Әйе, я әйтегез әйе. инде. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Тыңлагыз, тыңлагыз. Әһем, әһем. Гүзәлләрдән гүзәл безнең баш бухгалтер. Ничәнче размер икән сезнең бузгалтер? Рәхмәтулла абый. Я нәфсәни Нурсинә Мөбәрәковна, я әй нәфсәни! Нурзидә Мөбәрәковна. Нурзидә Мөбәрәковна әйтә, Ниночка. Тыңла. Гөлсирәнекеннән зуррак ди. Девчонки! Девчонки! А как по-татарски бюстгальтер? Татарчасы юк аның. А. Элек безнең татар хатын-кызлары кимәгән аны. Да? Күкрәкчә нәрсә? Үлә! Күкрәкчә. Ул бит, ул бит бюстгальтер түгел. Гөлсирә. Ой, ой. Син белмәсәң кеше басып утап утырма яме. Бар аның татарчасы җан. Ничек соң, ничек? Аның татарчасы имидыш дип атала. Имидж. А, Менә шуның зурлыгына карап, хатын-кызның кемлеге билгеле. Әйдә, әйдә, страш. Ай-яй-яй. Ой, Рәхмәтулла Хикмәтуллович. Тормоз. Нишләтергә сине? Син үтерәсең безне. Үтерәсең. Бетмә. Кара әле. Күрен. Эй, эй. Кара әле, моның башы нәрсәгә ошап тора, җәмәгать? Белмим. Карагыз әле. Глобуска ошап тора бит бу. Менә шуннан да карагыз әле. Менә бу ялтырап торган комлык Африка бу. Ә менә монысы Татарстан, ә монысы Кавказстан. Оля! Оля, кая анда Ульяновская Ой, область? белмим кем үзең эзләп тап. Ой, девчонки! Әйләндерегез. Ну-ка, поворачивайся. Эй, Девчонки, вот ведь она Ульяновская область! Allah Allah. Кара нишлиләр? Нурзидә Мөбәрәковна әйтәм мин сезне. Әйт, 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 Кара Нурзидә сирәне Мөбәрәковна. сакланалар. А, Тукта, тукта. Әле син әле төшедәмени? Кызлар, бар биклә әле. Биклә Үтерәләр! Эй, Үтерәләр! Шарфың бар. Розалия, коткар! Үтерәләр бит! Кызлар җитте булды, тимәгез Рәхмәтулла абыйга, тимәгез. Яма үзеңне, тисеннәр, үтермәсеннәр генә, син нәрсә? Бикләдеңме? Рәхмәтулла Хикмәтуллович! Кызлар, килегез әле монда, килегез. Хәдичә, кил тизрәк, бас. Нишләтәсең инде аны? Кызлар, беләсезме? Бер кызык эшлибез утыр. Әле утыр, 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 тукта. Я, карагыз, име. Һәрберебез сорау бирә, име? Сорау. Әгәр дә җавап бирә алмаса, кызлар, һәрберебез җәзасын үзегез бирәсез. Аңладыгызмы? Менә карагыз. Нинди сорау? Әй син, җан биздергеч адәми зат. Ах! Ай, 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 ай. Әйт әле син миңа, ни өчен менә бу? Арпа башагы кебек кашларың астындагы ике пыяла кисәген күз дип атыйсың. Я әйт. Әйт әле, әйт, әйт, әйт. әйт. Әйтме, әйтсен, әйтсен, әйтмәсен. Ә син үзең, җаным, Сын. сөйкемлеләрдән дә сөйкемле, аккошлардан да сылурак бөек зат. Ни өчен энҗедәй тешләреңне каплап торучы шушы ике карбыз телемен иреннәр дип атыйсың? Ай, А? матур әйтте. Әй, син. Әй, бу әйтегез әле, син әйт. Әйт, әйт, әйт. Мин нәрсә дип әйтим? Әйт, әле. Әйт, әйт. Әйт әле килбәтсезем. Ни өчен син мич авызыдай, мич мыр хәзер әйтәм, хәзер әйтәм, хәзер әйтәм, мунча миче шикелле авызың эчендә боргаланучы җыланны тел дип атыйсың. Опа! Эй, бетерде бу, бетерде, бетерде, бетерде. Тау кушы. Ә син, ә син алтын кисәгем. Әу. Ни өчен? урман күледәй серле күзләрең тирәсенә урнашкан камышларны керфекләр дип атыйсың? Әйдә, Ниночка, давай. Әйт. Ой, девчонки, я потом. Нет, я потом. Нет, я потом, потом, потом. Әй, Рузалия, бар, давай. Мин алай ямьсез итеп әйтә белмим бит. Матур итеп әйт. Матур итеп. Гөлсира апа, минем өчен син генә әйт инде. Әй, Фаягөл, әйт әле. Әйт. Рузалия өчен әйт әле. Минем өчен әйтегез. Тагын, тагын. Мин бит әйтә белмим Әйт, менә. әйт, табасың. Башыма килми. Әйт әле килбәтсезем, ни өчен син мунча морзасы өстенә урнашкан кабакны баш дип атыйсың? Әйе, әйе. Әй син, фәрештәләр фәрештәсе, ни өчен алсу таң нурлары кунган битләрең уртасындагы фәрештәләр үпкән сөйләргеч урыннарны чокырлар дип атыйсың? Тагын, тагын әйт әле. Алма кисәгем, ни өчен күл өстенә иелгән бөдрә талны иркәләүче йөгерек дулкыннарны сач дип атыйсың? Әй, яшьләргә икене әйтте. Яшь... Кил әле, Хәдичә. Хәдичә. Әйдә инде, Хәдичә, син әйт, сиңа ни дип әйтер икән? Әйт инде. Алла, Алла, киянкә булдың инде чистый. Менә, менә, менә. Әйт, әйт. Әйт әле, кара син нинди матур бит. Әйт инде. Әйтә алмыйм шул. Әйтә алмыйм. Әйт, Сүзләрен таба алмыйм. әйт. Ну, бар бул димәк. Кил әле, Ниночка, әйдә, әйт. Я не знаю, что говорить. Әйт, нәрсә булса да Әйт ярый. инде берәрсе. Әйт, нәрсә булса да. Рахматулла Харматулович, вот, Ну, ну, ну. ну, почему вы такой? Эй, җаным, потому что ты сама такая милая. Ой, девчонки, ну разве можно что-нибудь плохое сказать? Лучше я тебя поцелую, ладно? Давай. Давай. Әйдә, Гөлсира я апа, тоже тебя поцелую. Нинди? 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 Әле менә монысы көлеп тора. Тотып бирегез әле. Тотып бирегез. Менә монысы тотып бирегез. Ачма. Стучат, стучат сюда. Ачмагыз. Каян киләсең ул, ә? Как уйный башлыйсың? Ачмагыз. Нәрсә булды? Нәрсә булды монда? Нигә бикләнеп утырасыз диләр сезгә, ә? Нигә бикләнеп утырасыз? Нәрсә Чтоб не булды? мешали работать. Ой, Ниночка, такой шум стоял. Ой, невозможно было пройти мимо двери. Карарсың аларны, ә? Ой, Нурсидә Мөбарәковна. Ой, ой, куркыттыгыз билләһи. Нәрсә булды? Соң, Рузалия, бюстгальтер алган. Соң шуны үлчәп карадык, бары шул гына. Чит илнеке идеме? Әйе. О. Рахматулла Хөрмәтуллович та үлчәп карадымы? Рахматулла Хөрмәтуллович, сездәме? Рахматулла Хөрмәтуллович, нәрсә булды сезгә? Нинди төрткеләр битегездә? Нурзидә Мөбарәковна. Юк иде бит әле. Нишләттеләр сезне? Бюстгальтер күргәне булмаган, шуңа кызарган. Һәр нәрсәнең акыллым шиге була. Беләсезме, Гөлчирә Нәҗиповна? Шик дигән әйберне сез берәр вакыт өйрәнерсез микән, белерсез микән, ә? Ә минем шигем юк, Нурзидә Мөбарәковна. Кызганыч. Бик тә кызганыч. Әйе, кызганыч, гафу итегез. Гөлсирә, салланма. Гафу. Рахматулла Хөрмәтуллович, иртәгәдән сез икенче бүлмәгә күчәсез. Төшендегезме? Китегез каршымнан, төшемә керерсез. Китегез инде. Зинһар, инде бу нәрсә? Китегез инде шура. Бу нәрсә генә уйлап чыга. сала урынга, ә? Парусок, ey, ayrılmayık dost bulsak. Ey, ayrılmayık dost bulsak. Рәхәт яшә, дускаем, бездән аерылгач та. Бездән аерылгач рәхәтме, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович? Мин бит үзем аерылмадым. Аердылар. Эй, сөйләп торасың тагын. Шул хатын-кызга буйсынып яшәгән иргә ни дип әйтер идем? Әйтергә кирәк иде. Юк, Нурзидә Мөбарәковна, мин хатыннарымнан аерылып чыгасым юк дияргә иде. Эй, куркак. Беләм инде. Миннән качтың. Ай, ай, ай. Ай, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Я, исәнме, Хөрмәтулла Иван? Ай, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Ә? Ей, карале. Тәүлеккә беренче тапкыр очрашабыз, ә? Син күрешергә кулыңны сузып маташасың, рәхмәти, ә? Кил инде, кочакла инде Гөлчирәңне. Рәхмәтулла абзый. Эй, Алла, ни хәлләрдәсең, ә? Рәхмәтулла абзый. Үзең ни хәл? Начар, Ни булды? син юк. Менә ич мин. Әй, бүлмәгә килеп кердем, син юк. Ә мондагысы мине канәгатьләндерми. Нишләп? Мондагысын пычаклап булмый. Кочакладың ич. Эй, анысы формально гына кочаклау. Ә менә тегендә кызлар карап торганда, уйнаган булып, чынлап торып кочаклыйдым. Ә монда куркам. Кемнән? Үземнән куркам, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Кызык икән. Кызык түгел. Син бит мине яратасың. Нишләп? Кем әйтте? Мин дә сине яратам. Ни өчен? Ни өчен, ни өчен? Менә мин бит ни өчен дип сорамыйм. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, ә? Сизәм. Күңелем сизә. Минем яратканымны каян беләсең дим. Белмим. Ә менә күңелем сизә. Мин бит тиле. Ә тиле хатын-кызларны ирләр ярата. Ай, ничек ярата, рәхмәти. Ай. Беләсеңме, Рәхмәтулла абзый? Минем Фәритем дә Эх, Гөлчирә. Сине менә беләсеңме, тиле булганың өчен яратам ди торган иде. Эх. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Әйдә. Мин болай ярыйсымы, болай яратырлыкмы әле? Яратмаслык түгел инде. Ә, юк, юк. Син алай алдын артка куеп сөйләмә әле, ә? Менә дыңгырдаттырып әйт. Яратырлыкмы? Яратырлык. Яратырлык. Мин яратырлыкларны гына яратам. Кычкырма. Ишетмәсеннәр, мин генә ишетергә тиеш. Ә, Рәхмәтулла абзый. Мин болай ярыйсы әле, ә? Яратырлык. Чибәр хатын име? Чибәрлегем бетмәгәнме, шулаймы? Ә чибәр хатын-кызларны ирләр ярата. Ярата шул ук вакытта ахмак дип уйлыйлар. Яратам диюгә яннарына сузылып ятар дип өмет итәләр. Шулаймы, Рәхмәтулла абзый? Ә син өмет итмә. Яныма яткызмаячакмын. Ни хәтле генә яратсам да, да яткызмаячакмын. Эх, Рәхмәтулла абзый. Яраткан кешемне яныма яткыздым. Яткыздым да мәңгелеккә ташлап китте. Ә сине җибәрәсем килми, Рәхмәтулла абзый. Бәлки син минем соңгы мөхәббәтемдер, ә? Рәхмәтулла абзый, нигә миңа алай карап торасың? А? Телисеңме, ни өчен карап торганыңны әйтәм, ә? Телисеңме? Әйтәм бит, Рәхмәтулла абзый. Эх, шул хатынны! Кеше булмаганда бер кочаклап, яратып бер үбәсен дип карап торасың, шулаймы, Рәхмәтулла абзый? Ярый, ярый, кочаклап торам, тик үптермим, үптерсәм дәртем кузгалыр дип уйлыйм, Рәхмәтулла абзый. Әй, Рәхмәтулла абзый, ярый да менә сезнең кебек күңелне күрә торган кешеләр бар әле бу дөньяда. Син хәзер миннән кочаклаттырмассың да инде, Рәхмәтулла абзыймы? Ярар, Рәхмәтулла абый, киттем. Ярый, хуш, сау бул. Ә, кара. Башкалардан кочаклаттырма инде, зинһар өчен. Минем бит шулкадәр шундый характерымны беләсең бит инде, көнләшә торган характерымны. Хәмдиянең ак калфагы яңа каралган чагы. Бүтән кермә. Эх. Керергә ярыйдыр бит. Әйдә инде сорап тора. Уз утыр. Узып ук тормыйм инде, Рәхмәтулла абый. Менә Утыр, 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 утыр. эшкә килдем. Нәрсәдер җитми. Нәрсә җитми икән дисәм, сез юк икән бит, Рәхмәтулла абый. Әйдә, әйдә, уз. Утыр әйдә. Ай-яй, малай. Шушында күчерделәрме инде Шунда, сезне? менә шунда. Ничек соң? Әйбәтме? Әй, Рәхмәтулла абый. Бергә утырсак ни була иде инде? Бергә утырганда рәхәт иде бит. Әнә күрше өстәлдә шунда сезнең утыруыгызны тою рәхәт иде. Уз инде, уз. Гөлчирә кереп әйләнгәндер инде. Кермәс. Әле генә кереп буталып чыгып китте. Гашыйк ул сезгә, Рәхмәтулла абый. Менә шуны яшерер өчен кыланган була. Менә мин дә яратам сезне, Рәхмәтулла абый. Ә беләсезме, ни өчен яратам мин сезне? Белмим инде, Фаягөл. Шундый чибәр хатын яратырлык нием бар инде, ә? Бигрәкләр дә чибәр бит син, Фаягөл. Менә тулып пешкән алма шикеллесең. Менә, Рәхмәтулла абый, менә. Менә шушы җылы сүзләрегез өчен яратам бугай мин сезне. Сез дөньядагы иң олы җанлы, җылы күңелле кеше. Менә шуңа күрә сезнең янда безгә җылы. Беләм инде, Рәхмәтулла абый. Безнең күңелне генә күрер өчен әйтәсең син бу сүзләрне. Юк инде, җаным, син чынлап та матур. Фаягөл, син нәрсә инде? Ә беләсең, Ходай Тәгалә хатын-кызны бер вакытта да ямьсез итеп яратмый. Ходай Тәгалә, җаным, хатын-кызны менә карап сокланыр өчен матур итеп, менә нәкъ синең кебек итеп ярата. Ә беләсеңме? Фаягөл, үзеңә генә әйтәм. Безнең кызлар арасында иң матуры син. Аңла. Ну, Әгәр дә кемдер синең матурлыкны күрә белми икән, димәк ул ахмак, димәк ул утын агачы. Ай, Рәхмәтулла абый. Беләм, беләм. Минем күңелемне күрер өчен әйтәсең син бу сүзләрне. Юк инде. Ә шулай да рәхмәт сезгә. Беләсеңме, без хатын-кызлар шулай яратылгандыр инде. Алдаганны яратмасак та, алданасы килә бит, черт возьми. Менә ниндидер шагыйрь дә шулай язган бугай. Алдамый Фаягөл. Ал, эй, Алла, нәрсә? Синең белән бәхәсләшеп утырам соң мин монда. Хәзер мин синең матурлыгыңны, чибәрлегеңне дәлилләп, исбатлап күрсәтәм. Бас әле каршыма. Бас. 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 Бастым. Борылыбрак бас әле. Тагын да, тагын да, тагын да. Артың белән түгел инде. Бар әле утыр әле диванга, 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 диванга. Тиз бул, тиз бул, тиз бул, тиз бул, тиз бул. Тиз бул. Утыр. Утырдым. Ау. Булды, бераз. Баса. Стоп! А? Селкенмә! Менә әз генә селкенсәң дә бөтен матурлыгың коелып төшә хәзер. Селкенмә! Селкенмә карайды. Ой, Алла, нишлисең? Менә тукта, тукта, тукта. Тукта, тукта. Менә синең күзләрең кая? Менә дөньяда андый бүтән күзләр, андый матур күзләр бу дөньяда юк. Кирәкми. Кирәкми, Рәхмәтулла абый. Нәрсә кирәк? Миңа хәзер матур булдым ни дә булмадым ни. Кияүгә бирәсе 18 яшьлек кыз түгел. Сан. Ай, 60 тулып килә бит. Тай! Рәхмәтулла абый. 40 дигән. Кара син аны. Эй, җаным, син алай димә әле. 40 яшь әле ул җаным. Хатын-кызның самый сачак аткан вакыты. Ат. Эх, Рәхмәтулла абый. Җимеше булмагач, чәчәк атудан ни файда? Ул нинди сүз? Бер сүз әйтсәм ачуланмыйсызмы? Нишләп ачуланыйм? Кайчан ачуланганым бар? Җаным, әйт, әйдә. Менә мин ир белән 20 ел яшим, Рәхмәтулла абый. Балабыз юк, беләсеңме шуны? Тукта әле, а каян беләсең? Минем берәүгә дә әйткәнем юк, Рәхмәтулла абый. Тукта. Гөлчирә әйттеме? Юк. Юк, чыннан да каян беләсең соң алай булгач? Мин чыннан да берәүгә дә әйткәнем юк. Киресенчә, ике балам бар, бар дип мактанып йөрим. Эй, Фаягөл җаным. Хатын-кыз бит ул ялганласа да ялганлый белми. Хатын-кызның дөрес сүзе аның телендә түгел, күзендә, йөзендә чагыла. Сез чыннан да әүлиядер, Рәхмәтулла абый. Инде әүлия булыйм инде. Ярый. Бушана башлаганмын икән, бушанып бетим инде мин, Рәхмәтулла абый. Бик тә бушанасым килә. Эчемдәге бөтен серләремне кемгә дә булса сөйлисем килә. Ә мине аңларлык кеше юк бу дөньяда, Рәхмәтулла абый. Менә сез очрадыгыз, сезгә һаман сөйлим, сөйлим, сөйлим дим. Һич җае чыкмый. Эй, Фаягөл. Мин сине, сеңлем, сөйләмәсәң дә аңлыйм. Аңлаганыгызны аңлыйм мин, Рәхмәтулла абый. Тик миңа бушанырга кирәк, рөхсәт итегез. Яратып чыктым мин, Рәхмәтулла абый, кияүгә. Ә ул яраткандырмы, юктырмы, анысын белмим. Яратам дигән сүзен ишетмәдем. Ә үзем ни өчен яратканмындыр? Эчми, тартмый, күп сөйләшми, сүгенә белми. Шул ягы ошагандыр инде. Мин гомерем буе исерекләрдән җирәнеп яшәдем. Ә бу шундый тәртипле, ничек яратмыйсың? Тик үзем яратсам да яраттыра алмадым, Рәхмәтулла абый. Ә ул өйләнергә кирәк булган өчен генә өйләнгән булып чыкты. Нич? Шулай. Менә шулай итеп ничә ел гомер итәбез. Балабыз булмады безнең. Булмады шул. Бәлки булса, аның да җаны бераз эрегән булыр иде. Бала булмаганга мин өзгәләндем. Ә аның исе дә китмәде шикелле. Менә шулай итеп 15 ел гомер итәбез. Ә бер көнне әйтә бу миңа, Рәхмәтулла абый. Синең бала тапмавың әйбәт булды әле, ди. Үзең шикелле ямьсез бала табып, бәхетсез итәр идең, ди. Ой, ахмак. Тыныч кына әйтә, Рәхмәтулла абый. Елмаеп әйтә. Менә шул сүзләре йөрәгемә боз булып ятты бит, Рәхмәтулла абый. Бөтен мәхәббәтем кинәт нәфрәткә әйләнде. Янына яту түгел, хәтта кырыеннан үтеп тә китәсем килми башлады. Менә шулай итеп ничә ел гомер итәбез. Яшәүмени инде бу, Рәхмәтулла абый? Яшәү түгел бит инде бу. Кайчагында менә башымны бау эченә тыгар хәлләргә җитәм. Син нәрсә җылап утырасың? Фаягөл. Тукта хәзер. Ай, җаным, я. Җыла. Җыла, җаным. Юк, юк, бетте, бетте. Җыламыйм. Тулган күңелем бушансын. Җыла, җыла. Булдымы? Беттеме? Бетте. Гел, яшеңне сөртик әле. Эх, җаным, соң синең бу күзләрең җылар өчен түгел, көләр өчен генә яратылган бит. Фаягөл, ә син җылап утырасың. Тукта хәзер, тукта. Бирегез миңа бер киңәш, Рәхмәтулла. Нишлим? Нинди киңәш бирим, Фаягөл? Киңәш бирү җиңел эш түгел бит, сеңлем. Гафу итегез. Ни өчен? Ташламагыз безне, Рәхмәтулла абый. Менә бит әллә ниләр сөйләп бетердем. Рәхмәтулла абый. Рәхмәтулла абый, зинһар, минем монда елаганны берәүгә дә әйтә күрмәгез, яме. Юк инде син нәрсә? Фаягөл. Эх, син. Ай, Рәхмәтулла абый. Сез шундый итеп карап торасыз миңа. Ничек итеп? Ә? Сокланып. Сокланырлык бит син, Фаягөл, сокланырлык. Рәхмәт сезгә, Рәхмәтулла абый. Мин үземне кызгануларыннан куркам. Менә анысы ярамый. Менә анысы ярамый, сеңелем. Кешене бер вакытта да кызганырга ярамый, кызганып карарга ярамый. Ул аны рәнҗетә. Рәхмәтулла абый. Мин яшь вакытта матур итеп җырлый торган идем. Үземнең туемда җырлаган җырны җырлап күрсәтимме сезгә? Әйдә, әйдә, әйдә башла. Ашкынулар һәлакәткә илтә. Ашыгырга никтер яраттым. Ашкынуым урман, мәхәббәтем буран. Йөгерә-йөгерә кереп адаштым. Ашкынуым урман, мәхәббәтем буран. Йөгерә-йөгерә кереп адаштым. Белмим инде, Рәхмәтулла абый. Ни өчен үз туема шушы җырны сайлаганмындыр. Ярый. Чыгыйм әле мин, Рәхмәтулла абый. Ташламагыз безне, яме? Кайтыгыз үзебезгә. Муа! Менә, менә. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Фаягөл нигә кергән ул? Сагындым ди. Сагындым ди? Сагынырга аның хакы юк. Аның бит ире бар. Алай димә, Гөлчирә. Нәрсә, яклыйсыңмы, ә? Юк, якламыйм. Ай! Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Сезнең бик начар һәм бик яхшы бер ягыгыз бар инде. Менә бөтен хатын-кызны да яратасыз. Нишлим соң, җан кисәкләрем? Барыгыз да яратырлыклар бит. Бар әле чыгып кит әле, бар әле, бар әле кермә бит. Бар әле. Бар кит, бар. Калдыр урындык, бар, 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 бар. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, кил әле шуның өчен бер кочаклап үбим дә чыгам. Барыгыз да яратырлык хатын-кызлар дигән өчен. Әй, тукта, тукта. Тукта, ашыкма син алай бик. Әй, син кочаклама, үзем кочаклыйм, рәхмәт. Фаягөл миңа әйткән була. Рәхмәтулланың хатыны бар ди. Соң булмагай, ул хатын бит өйдә мәйтәм. Без монда мәйтәм. Анда хатыны Эләктеңме? Бүтән кермисеңме? Башка кермисеңме? Ой, бетерәсең, хөрмәт. Бүтән кермим диген. Рәхмәтулла абзыкаем. Шунсыз җибәрмим. Юк, юк, кермим, кермим, кермим. Бар чыгып кит. Бар. Кермә бүтән. Утыр. Утырам. Эшлә. Эшләгәндә мине уйлый күрмә, эшең турында онытырсың. Алла сакласын сине уйлаудан. Сине уйлаудан. Бар. Исәнмесез, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Ой, җаным, Хәдичә килгән. Караң син аны. Бүтән вакытта беренче килә, бүген иң ахырда. Бу ни хәл бу, а? Сөйләшәсем бар дигән Әйдә, идегез. уз, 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 утыр әле. Утыр әле, әйдә. Ой, Хәдичә, алай. Кил әле, кил әле. Иң кадерле кунак, менә иң түргә. Утыр. Рәхмәт, рәхмәт. Менә, Хәдичә, менә син әле, җаным. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Әле суынып өлгермәгәндер. Ey Алла, ey Хәдичә җаным. Ey. Ай, малай, син, син мине бөтенләй азындырып, тузындырып бетерәсең. Соң мин хәзер иртәнге ашны өйдә бөтенләй ашамый башладым. Хәдичә алып килер әле мин әйтәм. Сез бит тәмле итеп ашый беләсез. Ә мин күп итеп пешерергә яратам. Миңа үземә генә күпме кирәк. Ярый әле сез бар. Ашагыз инде, ашагыз. Ашыйм, ашыйм, ашыйм. Хәдичә, мин бераз борылыбрак утырыйм инде. Ярар, ярар. Синнән авызым ояла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. А. М. М. Хайда! Юка! Чыгам. Нинди чыгу ди каран син аны? Әйдә, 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 утыр. Әле бит сөйләшмәдек, сөйләштек, утыр әле, утыр, утыр. Кара син әле, кайт килеп чыгып бара. Әле бит сөйләшмәдек. Кара син. Нәрсә турында сөйләшәсең инде? Эй, Алла. Сөйләшер сүз бетәмени? Кара син, аны чыгып бара. Йә, тормышларың ничек? Тормышларым юк бит минем, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Әйтмә инде шул Хөрмәтулловичны. Сөйләштек бит инде. Әйтмә бүтән. Абый диген. Ияләшкән бит инде. Мин бит инде Гөлчирә түгел, сезгә рәхмәт дип әйтә алмыйм. Ни? Соң килешми инде. Гөлчирәгә килешә бит. Аңа да килешми инде, сез бит бала-чага түгел. Әй, Алла. Син кирәгеннән артык җитте, Хәдичә. Ә дөньяга аңа тормышка бераз көлебрәк, елмаебрак карарга кирәк. Мин көлеп карый алмыйм шул, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Яшәве кызык түгел. Яшисе килмичә генә яшим. Менә кай вакытта үкереп-үкереп җылыйсым килә. Юатучы булмагач, җыламый түзәм. Миңа күп яшь бит инде. Һаман ялгыз. Шулайдыр инде, җаным. Ялгызлык бәхет түгел инде ул. Туктале, Хәдичә, ә ничек алай килеп чыкты соң? Соң син бит, җаным, шундый чибәр. Үзеңә генә әйтәм. Безнең кызлар арасында иң чибәре син. Алла! Алла! Эй, инде Рәхмәтулла. Ә уңганлыгың, уңганлыгың, җаным. Син пешергән ризыкларны ашап туеп булмый. Менә шулар харап итте бугай инде мине. Сайландым бит мин. Аннары күңелемә ятардай очрамады. Очраганда соң иде. Эй, юкны сөйләмә инде. Эй, яратырга бер кайчан да соң түгел. Хәдичә. Соң, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, соң. Аннары инде минем яшьтәге кешеләргә ярату, мәхәббәт дип сөйләнү дә килешми. Тук. Соң очрады дидең бит әле генә. Очрады. Соң, шулай булгач. Ләкин ул мәхәббәт түгелдер шул. Хөрмәт итү генәдер. Эй, Хәдичә, соң, эй, соң ярату бит инде шул менә хөрмәт итүдән башлана да. Башта хөрмәт итәсең, аннары үзең дә сизми каласың, яратып китәсең. Эх! Эй, кем белә инде аны. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Менә сезнең күңелсез вакытларыгыз булгалыймы? Ә бит менә сезгә карап торсам, сезнең бәхетегез тулып ташкан кебек. Гел уен-көлке, мәхәббәт, шаян сүзләр сөйлисез. Эй, Хәдичә, җаным. Бер кайгыгыз да юк кебек бит сезнең. Җаным. Мин дә адәм баласы бит, Хәдичә. Әмма нишләмәк кирәк? Яшәргә кирәк бит, җаным. Ходай биргән гомер бит. Мә, бу дөньяның да рәхәтен күр дип биргән бит аны Ходай Тәгалә. Авыр бит. Авыр? Авыр. Э, ул нинди сүз тагы? Авыр. Соң, авыр айтсаң, Хәдичә, ашый авырая. Авыр. Тапкан. Ул нинди сүз тагы? Ә кемгә җиңел? Авыр. Кара син аны тапкан сүз. Ә кемгә җиңел? Нәрсә? Гөлчирәгә җиңелме? Нинага җиңелме? Фаягөлгә җиңелме? Нәрсә алар җүләр булганга шаяралармы? Тиле булганга көләләрме? Авыр. Син миңа ул сүзне бүтән әйтмә. Аңладыңмы? Авыр. Тапкан сүз. Хәдичә, менә син күк күкрәгәнен, яшен яшьнәгәнен күргәнең бармы? Ничек булмасын инде? Алайса әйт әле. Ни өчен күк күкри дә, ни өчен яшен яшьни? Белмисең? Алайса үзем әйтәм. Күккә кара болытлар җыелгач, күк күкри, яшен яшьни, җаным. Кара болытлар күккә сыеша алмый башлагач, күк күкрәп, яшен яшьни дә, коеп яңгыр ява. Яңгыр ул болытларның күз яше. Ә күк күкрәү табигатьнең кычкырып көлүе. Табигать бер кычкырып көлә дә, болытлар яңгыр булып ява да, дөнья җиңеләеп, бушанып кала. Дөнья әгәр дә шулай бушанып тормаса, җыелган кайгысыннан җаным әллә кайчан шартлаган булыр иде. Аңлыйсыңмы? Сез һәрвакыт дөрес сөйлисез, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Ләкин бит сезнең сүзләрегездә әкият. Ә тормыш бит әкият түгел. Әкият. Әкият җаным. Тукта. Менә син миңа әйт. Ни өчен менә син миңа һәр көнне тәмле-тәмле ризыклар пешереп алып киләсең, ә? Ә ни өчен син минем төшеп калган кулъяулыгымны табып, юып, үтүкләп, исле майлар сөртеп алып килдең, ә? Ә менә хәзер ни өчен минем яныма кердең? Ә? А, менә син яшисем килми дисең. Яшисең килә, җаным. Син яшисең килгәнгә күрә минем янга керәсең. Чөнки мин әкият, мин әкияттәге маймыл. Мин әкияттәге таз малай менә, кара әле. О, миңа кара. Ни аптырап карап торасың? Кызыкмы? Кызыктыр шул. 60 яшьлек бабай ниләр кылана бит. Сезгә әле 60 түгел бит, 59 яшьтә 2 ай гына. Шулаймыни? Ягым, болай булгач, мин сиңа менә дигән кияү җегет булам түгелме соң, а? Әле. Болай булгач, мин сабый гына әле. Соңладып кына очрадыгыз шул. Соңрак калдыгыз. Ә барыбер мин бәхетле, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Әгәр дә сез каршы килмәсәгез, миңа ачуланмасагыз, мин сезнең бүлмәгезгә кереп утырсам, бер сүз әйтмәссезме? Каршы килмәссезме? Сезнең яныгызда утырсам, миңа артыгы берни дә кирәкми. Ә? Нишләп утырасыз сез? Ә! Нигә ашарга ташы дисәм, ияләштермәкче буласыңмыни? Рәхмәт. Хәдичә! Хәдичә, чыкма! Хәдичә! Хәдичә, Хәдичә. Узынма, Гөлсирә! Узынма! О, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, сез усал да була беләсезмени? Әйе беләм. Гафу итегез. Йомыш белән кергән идем. Йомышыңны әйт. Йомышыңны әйт. Рузалия җылый. Нәрсә булган? Сөйгән егете шалтыратмый. Ә минем ни катнашым бар? Ничек инде катнашым булмасын? Ул сине әтисе урынына күрә. Күрмисеңмени, авызыңнан чыккан һәрбер сүзне йотып тора. Соң детдом баласы бит ул. Гөлсирә апа! Беләм, беләм. Детдом баласы ул. Беләм. Укый, эшли, бозылмаганы өчен рәхмәт әйт. Егете ник шалтыратмый? Каян белим? Сезне белеп буламыни? Яраттырасыз да аннары качасыз. Күптәннән шалтыратмыймы? 2 көн. Һей, 2 көн, 2 көн күп түгел шалтыратыр ба. 2 көн минем белән синең өчен күп түгел. Аңа бит әле бары тик 18 генә яшь, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Кара, син миңа ни эшләргә кушасың, а? Шалтыратырга. Ә үзең нигә шалтыратмыйсың? Миңа ярамый. Мин хатын-кыз. Үзең беләсең, хатын-кыз шалтыратса, сөйләшә башласа, кычкыра башлый. Ә кычкырган хатын-кызны кайсыгыз ярата? Шалтырат. Кара әле, шалтырат дим. Исеме ничек, егет? Исеме ничек? Ай, белмим. Алло, алло. Исәнмесез. Ни? Рәхмәтулла абыегыз әле бу. Әй, хәзер белерсез, белерсез. Ә сез менә үзегез Рузалия исемле кызны беләсезме? Безнең бухгалтериядә эшли. Әйе. Әйе. Искиткеч акыллы, искиткеч чибәр, искиткеч матур кыз. Менә беләсезме шундый кызны, ә? Тимур! Тимур ди. Я, Тимур! Тимур. Тимур бит әле сезнең исемегез, әйеме? Әйе, о, бик матур исем. Соң, Розалия әйтмичә кем әйтсен инде? Әлбәттә, Розалия әйтте. Минме? Мин Тимур энем ни? Розалиянең әтисе урынына калган кеше булам инде. Әйе. Рәхмәтулла абзыегыз булам мин, әйе. Кара әле, Тимур, улым. Розалия менә гел сезнең турыда гына сөйли инде. Әйе. Сезне очратуын зур бәхеткә саный. Эх, Тимур энекәш, ул сезнең бәхетегез. Ычкындырмагыз, андый кызлар хәзер сирәк очрыйлар. Нигә шалтыратам? Э, ни? Ә менә сез үзегез Рузалиягә нигә шалтыратмыйсыз? Шуңа шалтыратам. Телефон номерын? Юк. Розалия бирмәде, нишләп Розалия бирсен? Мин үзем сорап алдым аны. Әйе. Энекәш, көлмәгез әле. Көлми, көлми. Көлә, көлә ул барыбер. Рузалия. Көлмә әле, энекәш. Көлми. Рузалия җылый. Кызларның күз яшеннән куркырга кирәк. Кара, Тимур, энекәш. Шалтырат син аңа. Ну, сүзгә килгәнсез икән. Очрашыгыз да аңлашыгыз. Кыз бала беренче шалтыратмас бит инде. Син шалтырат. Ну, хатын-кыз капризный була бит инде. Чөнки аларның күңелләре бик нечкә. Скрипка кылы кебек нечкә, аңлыйсыңмы? Менә шул кылны көн дә көйләп тормасаң, ул әче тавыш чыгара башлый. Көлмәле, энекәш. Көлмәле. Минем яшькә җиткәч син дә көлмәссең. Ни, карале. Әйдә, җегет бул. Беренче шалтырат. Җегет бул. Килештекме? Молодец. Җегет икәнсең. Әйдә. Шалтырат. Ага, пока, пока. Ай, Рәхмәтулла абзый. Ярый да син бар әле. Менә ничек яратмыйсың инде сине, Рәхмәтулла абзыкаем, ә? Ярый. Ра... Ә. Ай. Әйтәсе сүзем бар бит әле, Рәхмәтулла абзый. Кара әле, Рәхмәтулла абзый. Әйтергә дә уңайсызланам инде. Сине яратканымны кызым белә икән. Рәхмәтуллам ни хәлләрдә ди. Нигә чәйгә чакырмыйсың ди. Мәйтәм, куркам. Чакырсам, чыгарып җибәрә алмам дип куркам, Рәхмәтулла абзый. Кара әле, Рәхмәтулла абзый, кызыбызны нишләтербез икән? Кызыбызны? Әйе, укырга керә Ничек кызыбызны? Кара әле. Ул нинди сүз? Соң синең белән минем кыз була ул хәзер. Соң укырга кая кертербез дим мин. Нигә дәшмисең? Ох, ярар инде, Рәхмәтулла абзый. Кирәкмәгән әйттем ахры, ярый, гафу ит. Сөйлә, сөйлә, сөйлә. Юк, юк, сөйләмим. Гафу ит, зинһар өчен гафу ит, Рәхмәтулла абзыкаем. Ярар, мин киттем, яме, Рәхмәтулла абзый. Шалтыратты. Шалтыратты! Ай, бар кочакла. Я? Рәхмәт сезгә, Рәхмәтулла абый. Хәзер үземә кил. Рәхмәт сезгә, Рәхмәтулла абый. Кил үземә. Әй, Рәхмәтулла абзыкаем. Менә без шундый инде хатын-кызлар тиле милеле. Бар, чәй куя тор, хәзер чыгам, яме. Хәзер, хәзер. Рәхмәт, Рәхмәтулла абый. Карале. Рәхмәтулла абзый. Шул кадәр рәхмәт сезгә, име. Гафу итегез инде мине, яме. Мин Нишләп әле сез дип сөйләшә башладың? Рәхмәтулла абзый. Гафу ит инде. Гаепләмә инде мине, яме. Минем алда сезнең гаебем бик күп. Карале, менә нишләтәсең, без шулай инде хатын-кызлар шаяртырга яратабыз, дими, Рәхмәтулла абзый. Менә ир-ат җитми безгә, беләсеңме? Менә нишләтәсең, Рәхмәтулла абзый? Менә бит сезгә ашарга ташы бит инде ризык, име? Нишләтәсең? Хәдичә, Хәдичә, но гаепләп булмый аны, Рәхмәтулла абзый. Чөнки чыкмый бит кияүгә. Күпме әйттем, чык мин әйтәм. Юк, юк, эзләнә. Һаман эзләнә, кемнедер эзли. Менә нишләтәсең? Кара әле, Рәхмәтулла абзый, алып килгән ризыгын тәмле дип, яратып аша инде, яме, күңеле булсын инде. Әй, без хатын-кызга ир-ат кирәк шул, Рәхмәтулла абзый, ир-ат җитми. Шундый күп сөйләдем, Рәхмәтулла абзый. Кочаклаттырмыйсың инде хәзер, име? Монысы чыннан да инде, име, Рәхмәтулла. Син мине тәмам уенчык ясап бетердең, ә? Рәхәтләнеп уйныйсың. Ай, Рәхмәтулла абзыкаем, рәхәтләнеп уйныйм. Уйнаганда Уйнарлык уенчыгың булса, рәхәтләнеп уйна икән, Рәхмәтулла абзый. Менә беләсең килсә, балалар да бит яраткан уенчыклары белән генә уйныйлар. Яратмаган уенчыкка менә әйләнеп тә карамыйлар. Рәхмәтулла абзый, Син дә уйна. Менә синең алдыңда менә дигән уенчык. Менә мин ул Рәхмәтулла абзыкаем. Рәхәтләнеп уйна, Рәхмәтулла. Чыгып кит! Чыгып кит хәзер үк! Чыгып китсәм, сагынасың бит, рәхмәт. Кем булмасын монда үтәм! Чыгып кит! Хәлең ничек? Күгәрченем. Мин бу мин. Рахматулла. Юк, юк, берни дә булмады. Тавышым. Тавыш, тавышыма да берни дә булмады. Хәлең ничек? Алтыным. Ниме? Китабыңны укып бетердеңме? А? Ай-ай-ай. Искиткеч язучы. Миңа да ошый, миңа да. Бик әйбәт язучы. Нәрсә? Шигырь яздым. Синме? Нит әле? Укып күрсәт әле, күгәрчен. Укып күрсәт әле, күрсәт. Әй. Ис, искиткеч, искиткеч бит бу күгәрчене. Тагын яз. Әй, нишләтәбез? Китап итеп чыгарабыз. Мин дә йөрермен шагыйрь ире булып мактанып. Әйе. Тагын яз, яз. Ярый, ярый күгәрчен. Кайтам, кайтам. Эштән туп-туры кайтам. Кайтам, җаным, кайтам. Рәхмәтулла. абзый, курыкмагыз, ә. Мин түгел бу. Мин Менә Нин, Ниночка бу. Менә Менә монда баскан ишек янына. Кермин әйтәм, кермим ди, куркам ди. Үзе марҗа, үзе ирләрдән курка. Бар, бар, утыр. Утыр, иркенләп сөйләшерсең. Балабол син, Гуля. Мин китәм, Рәхмәтулла абзый. Кара әле, Рәхмәтулла абзыйга не трогай. Марҗаларның гадәтен беләм мин. Татар ирләрен эләктереп алалар. Ә татар ирләре марҗа күрсә. А потому что без матурлар, да, бит, Рәхмәтулла? Әйе. Ә мин беләм, Гуля нигә кочаклый сезне. Она вампир, она из вас жизненный тонус высасывает. Поэтому она такая веселая. Ә ул сезгә ошыймы? Ошый, ошый. Все вы мне нравитесь, Ниночка. Я всех вас люблю. Ой, сез минем белән татарча сөйләшегез. Мне нравится, когда сез татарча сөйлисез. Вот сөйлисез, да, и все мне понятно. Язык, наверное, красив тогда, когда на нем красиво говорят. Ах, вот минем ирем был да татар, да? Ой, когда он говорил татарча, меня это так раздражало. А как татарча раздражало? Раздражало? Да. Раздражало. А, менә ачуны китерә. Вот, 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 ачуны китерә иде. Я думала, какой грубый язык. А вот сез сөйлисез, да? И прям ласкает слух сезнең сүзләр. Какие-то они мягкие, йомшак. Ой, сез үзегез дә такой прям мягкий, йомшак. Вот сез прикоснетесь кулыгыз белән, да? И прям по всему телу, прям такое тепло, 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 тепло. А уж ваши объятия прямо кочакка керәсе килә. Вроде ж не молодой, да? Ой. Сез уж извините, я зашла в любви к вам объясниться. Только мне от вас ничего не надо, вы не думайте. Просто вас выгнали из нашей комнаты, прям так тоскливо стало. И откуда у вас такая положительная энергия? Үзегез шулай яхшы булгангадыр инде, Ниночка. Какой уж яхшы! Үзем беләм. Правильно говорю, үзем беләм. А. А, кстати, я не такая уж и стерва. Ну, ни дисез? Син нәрсә, Ниночка? Үзеңә генә әйтәм. Ну? Безнең кызлар арасында иң матуры, иң яхшысы син. Валла, валла. Иң бәхетсезе, наверное. Эй, алай димә, Ниночка, алай димә. Җаным, бәхетне үлчәүгә салып үлчәп булмый. Как, как? Ну, как сказать? Счастье невозможно положить на весы и взвесить. Була. Может быть. Вот мин дә, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович, дүрт раз кияүгә чыктым. Первый раз чыктым, любила, яраттым. 8 ел нормально жили. А потом начал эчәргә. Беспробудно. Ну, вроде причины да юк. Эчә и сугыша. Мине кыйный, баласын кыйный. Ну, аерылдым, конечно. Второй раз чыктым, такая же история. А третий раз мин же татарга чыктым. Соң, соң, соң. Но это ведь уже вроде мало пьющий народ, Да. Ага. Хуже тех других пил. Исереп под трамвай попал, царствие ему небесное. Так а четвертый раз я же вообще за еврея замуж вышла. Вот это вот абсолютно трезвый, умный, рассудительный народ. Ну почему мне попался такой экземпляр пьяница? Вот я сейчас думаю, да, что мы всем миром дышим перегаром. Ой, минем менә дүрт ирдән өч балам бар. Как аларны от этого уберечь? Вот. У меня такое ощущение, что я всю жизнь проспала с бочками, наполненными водкой. Ой, вы уж меня извините, пожалуйста. Я зашла к вам В любви объясниться. Ой, извините, объяснилась называется. Извините, пожалуйста. Ой, Рахматулла Харматуллович, вот сез әйтәсез, да? Что сез старый, старый. А скажи мне, Ниночка, выходи за меня. Побежала бы. Эй, җаным, читтән караганда гына шулай ул, Ниночка. Нет, Рахматулла, вы нет. Нет, вы не правы. Кайтыгыз, Рахматулла Харматуллович, безгә кайтыгыз. Мы эту кикимору уговорим, честное слово. Сез мавзолейда яткан кебек. Рахматулла Хөрмәтуллович. Нишләтим инде мин? Чират торып керәләр. Нишләтим инде мин аларны, Нурзидә Мөбарәковна? Ничә ел бергә эшлибез бит, ияләшкәннәр. Юк, Рахматулла Хөрмәтуллович, ияләшү генә түгел бу. Сөйкемле сөягегез бар сезнең, күрәсең. Кем белгән инде анысын? Яратам бит мин аларны, Нурзидә Мөбарәковна. Алар яратуга мохтаҗлар. Эшли-эшли сезне дә яратырмын, мохтаҗ булсагыз. Сез нәрсә сөйлисез? Сез нәрсә сөйлисез, Рахматулла Хөрмәтуллович, мохтаҗ булсагыз? Бу бит эш урыны, эш бүлмәсе. Эш, аның бит үзенең бер тәртибе булырга тиеш, сез Эш, нәрсә? эш бүлмәсе төрмә камерасы да түгел бит инде, Нурзидә Мөбарәковна. Монда җинаятьчеләр утырмый Ансы лабаса. дөрес, бик дөрес сөйлисез. Җинаятьчеләр утырмый, ләкин Рахматулла Хөрмәтуллович, бу бит комедия театры да түгел, бухгалтерия, бухгалтерия. Булса ни? Алар бит үз эшләрен эшлиләр. Мин дә алардан калышмыйм. Сүз табып булмый сезгә, Рахматулла Хөрмәтуллович. Ну бит сез, сез бит инде менә өлкән яшьтә. Ә алар сезне бөтенләй менә уенчык итеп уйныйлар. Уйнасыннар. Ничек инде Аннан уйнасыннар? кемгә ни зыян? Нигә алай аптырап карап торасыз? Ничек инде? Бу абзый акылында микән әллә дип уйлыйсызмы? Нигә инде, Рахматулла Хөрмәтуллович? Сез һәрвакыт минем турыда әллә ничек начар иттереп уйлыйсыз. Ничек инде алай дип әйттем? Мин бәлки сезгә шулай ук теге кызларыгыз кебек сокланып карап торамдыр. Охшамаган, Нурзидә Мөбарәковна. Сез кирәгеннән артык җитди, Нурзидә Мөбарәковна. Рахматулла. Телисезме? Мин сезгә Нурзидә дип кенә дәшәм. Юк, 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 юк. Рөхсәтем юк, мин Сез рөхсәт бит итмим. миннән бик Мин күпкә сезгә яшь. рөхсәт итмим. Сез миннән бик күпкә яшь. Сез чибәр. Сез нәрсә сөйлисез? Чибәр. Мин эшмим, Менә юк. менә бездә күпме хатын-кыз эшли. Арада иң чибәре сез. Сез нәрсә сөйлисез? Алла! Сез нәрсә сөйлисез? Юк, инде минем бит чибәр булганым юк, сез нәрсә? Нурзидә Мөбарәк. Телисезме, мин сезгә бер мәзәк сөйлим. Анекдот. Ярамый. Ә, менә Ярамый, тыңлагыз бер әле. шу- Юк, шу урыны менә бит. Тыңлап Рахматулла карагыз әле. Хөрмәтуллович. Тыңлагыз әле. Менә бүген ишеттем дә көлә-көлә үлә яздым. Менә тыңлагыз әле. Бер бер сыер, бер сыер көтүдән кайтып килә икән. Әйе. Капка төбендә бәләкәй генә йодрык хәтле генә бер песи баласы утыра ди. Соң? Сыер тегене күргәндә, кит юлдан, үзең бәләкәй генә үзең зур иттереп мыек үстергәнсең ди икән. Шуннан песи тегеңә болай дигән, син үзеңә кара, тубал хәтле ими үстергәнсең, лифчиксыз йөрисең ди икән. Шәп бит, ә? Шәп бит, име? Эх, Рахматулла Хөрмәтуллович. Шәп бит. Эх, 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 эх. Шәп. Рахматулла Хөрмәтуллович. Шәп. Юк, шәптер бәлки, ләкин бит менә сезнең тормышыгыз менә бөтенләй мәзәк сөйләп йөри торган түгел, Рахматулла Хөрмәтуллович. Сезнең туганыгыз белән бер йортта яшим мин. Сез инде менә 15 ел буе паралич суккан хатыныгызны тәрбиялисез. Ә менә ул турыда монда килеп бер кешегә дә әйтмисез. Алдаша ул. Алдашмый. Ә сез менә сөйләмисез ул турыда бөтенләй. Эх, Нурзидә Мөбарәковна. Нигә сез моны миңа сөйлисез? Соң бит ул аны, ул сезгә моны сер итеп кенә сөйләгәндер. Кемдә кемнең ни эше бар? Анысы шулай. Нәрсә? Сезнең үз тормышыгыз. Тоташ бәхеттән генә торамыни соң? Рузидә Мөбарәковна, минем сезгә бер үтенечем бар. Моны миңа сөйләп, бер ахмаклык эшләдегез. Ялварып сорыйм, зинһар бүтәннәргә сөйләмәгез. Кемдә кемнең ни эше бар? Кайгы уртаклашуга караганда, шатлык уртаклашу күңеллерәк бит. Нурсидә Мөбарәковна. Зинһар, гафу итегез, Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Үтенәм сездән. Зинһар, гафу итегез, гафу итегез. Гөлширә! Беләм бит инде ишек артында тыңлап торасыз. Керегез хәзер үк монда кереп тыңлагыз. Керәбез, керәбез, Нурзидә Мөбарәкова. Зинһар, гафу итегез. Рәхмәтулла Хөрмәтуллович. Нишләп гафу үтенә ул? Мине сездән аерганга. Үтенсен шул, үтенсен. Аерып карасын. Әгәр дә ишекне бикләсә, тәрәзәне ватып керәбезме, кызлар? Керәбез. Рәхмәтулла абзый, нишләп болай? Кәефең юкмы әллә? Нишләп болай утырасың? Алай утырма инде. Бик озак керми тордыгыз бит. Көлмәгез инде. Че танцуешь? Че танцуешь? Рәхмәтулла абзый. Нәрсә эшләттең моны, ә? Синнән чыкканнан бирле шушылай биеп тора. Яратам дип әйттеңме әллә? Әйттеңме? Нинагамы? Әйе. О, Нинага. Үлеп яратам дидем. Эх, Рәхмәтулла абзый. Син менә әйтәсең име? Миннән көләсез дип, име? Көлмибез, Рәхмәтулла абый. Менә беләсезме? Чынлап яратканыбызны белгертмәс өчен генә шулай кыланабыз. Менә бит Ходай һәрбер кешенең күңеленә сөю хисе салган. Ә бит әле аның бездә яртысы да сарыф ителмәгән, Рәхмәтулла абзый. Син дә бит безне бик яратасың, Рәхмәтулла абзыкаем. Эх, җан кисәкләрем! Сезне яратмаска мөмкин түгел!